Габдулла Тукай, Мигъраҗ. Ярты төн булган чагында Китте Мәккә ялтырап. Нур тоташты җиргә күктән, Иңде нурдан бер пырак. Хәзрәти Җибрил бәшарәт әйләде дип, Йә Расул, Хак Тәгалә хәзрәте Тәгыйньләде бу кич вөсул. Мөнтәзирләр, ләмәкәннәр, бар мәләикләр сиңа, Гаршәйгълә килде атлансаң, аягың астына. Садрулды шул вакытта Хактан әмер, көн фәякүн. Шундый изге йөк белән гаршулды күкләргә рәвән. Дөньяда һәр нәрсә дә үз асылына бер әйләнә. Ашты кодрәтлә сәмаваткә бу кич Коръән янә. Бәхре вәхдәт асты өскә килде шунда кайнады, Бетте, мәхү улды зәмин, хәм дә замана калмады. Калмады сурәт, бары тәбдил ителде мәгънәгә. Әверелеп мәгънәгә, дөнья сәҗдә кылды Мәүләгә. Күрде Алланы пыйгамбәр, сәҗдә кылды, баш иде. Ушбу җир булды бөтен мәҗетләрең дә мәҗеде. Булды саф-саф, кыйлдылар сәҗдә мәләикләр бары. Җәмгулып һәрбер нәби, Муса вә Гайса җаннары. Булды захир, белмәделәр җир йөзе мөнкирләре монда гыбдият, гыйбадәтнең илаһи серләре. Үтмәде керпек кагып та күз ачып йомган заман. Мәккәгә иңде, фирашы җып-җылы ирде һаман. Нә саташмак, нә гөман бу, нә хыял, нә төш иде. Бер илаһи вакыйга, мөгъҗиз вә серле эш иде.